Bismillah, elhamdülillah, vessalatu vesselamu ala Resulillah. Min ayrat firqati olan. Min her sak Allah'tan birliğine, varlığına ышанdım. Картатайым мәрхүм мулла буларак әз булһа дин турында һөйләй торгайны. Шуннан ике туган агайым миннән дингә иртәрәк килде. Ул миңа гел һөйләй торгайны. Ике ел тирәһе ул миңа ислам турында һөйләнде. Дингә сакырды. Әмма мин нисектер дингә тулгынса бирелә алмадым. Намаз укый башлай алмадым. Ул вакытта миңа ул кыйнарак иде. Барыгына ышанһам да, мына намазды башлап укый алмадым инде ул вакытта. Шуннан бер кешегә тарыдык. Ул кеше янәһе лә дәүләт аша фатирларга ярдәм итә. Минең якташым буларак мин уга ышандым инде. Шуннан хыйлана башланык. Менә фатир була күскәс, Алла бирһә, намаз укый башлармын дип. Әмма елдар үтте, фатир да юк. Бит күп кенә акча биргән, күп кешегә акча да юк. Шуннан мин аңладым инде. Ярактагы ниндидер булмаган фатирды көтөргә кирәкми, намаз укырга башларга кирәк. Шуннан Рамадан айы ине. Кардәштәр, дусларым мине ифтарга сакырдылар. Һәм шул ифтарда үткәгәс, әлхәмдүлилләh, мин шәһадәт әйтеп ислам диненә кайттым. Һәм бу Рамаданның һуңгы көне иде. Миңа 29 яшь иде ул вакытта. Әлхәмдүлилләh, моны хәзер 7 ел үтеп тә китте инде. Шуннан намаз китабынан карап намаз укый башланым. Бер-ике ана тирәһе мин тик фарыз намазларда гына укыдым. Адак сөннәтләрдә укый башладым, әлхәмдүлилләh. Шул вакыттан бирле, әлхәмдүлилләh, намазларда кылдырмаска тырышам инде. Шул Аллаһ Тәгалә Әз-Зарият сүрәһенең 56-нчы аятында әйтә: "Ва ма халактул джинна вал инса илля лиябудун." Аллаһ Тәгалә әйтә: "Мин җиндәрне һәм кешеләрне тик миңа гыйбадәт кылһындар өчен генә барлыкка килтердем." Шулай булгас, кардәшләр, без тормышыбызны, яшәүебезне, булмышыбызны ошо Аллаһ Тәгаләнең әмере буенча гыйбадәткә бәйләргә тиешбез. Иртән торабыз икән, дуа итәйек. Эшкә барабыз икән, без шундый ният алайык. Без гаиләбезне ашатырга, киендерергә, шундый ният белән эшкә барабыз һәм Аллаһ юлында сарыф итәргә, садака бирергә, закат түләргә, шундый ният белән эшкә барайык. Тугандарга барабыз икән, без күстәнәчләр алып барайык. Шулай ук истә тотайык. Аллаһ Тәгалә безгә туганлык ептәрен ныгытырга боера. Шундый ният белән унтмайык. Гомумән, ниндәй генә дөньяви эш эшләһәк тә, без уны дөрес ният менән гыйбадәткә әйләндерә алабыз. Һәм буның өчен Аллаһ Тәгалә безгә бик күп саваптар әзерләгән. Без шулай булгас, һәр сак шул хүзләр, Аллаһ Тәгалә хүзләрен, уның боерыкларын искә тотып, шулай ук Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәллям хәдисләрен искә тотып, уларны кабатлап, сөннәт һәм Коръән буенча яшәргә тырышайык. Һәм Аллаһ барыбызны туган юлыннан үзмәһен. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуһ. Вальхамдүлиллаһи раббил алямин.